Хәерле кич. Бу көннәрдә татар телен бушлай өйрәнү мөмкинлеге бирүче ана теле онлайн мәктәбе ябылу турында хәбәр таралгач, халык ике төркемгә бүленде. Берәүләр бу платформа өчен чын күңелдән борчылып, җитәкчеләргә хатлар яза башласа, икенчеләрне нәрсә соң ул дигән сорау кызыксындырды. Ничек кенә булмасын, әлеге яңалык татар телен өйрәнү, тарату, популярлаштыру ысуллары турында уйланырга һәм бүгенге көндә эшләп килүче онлайн платформаларыбызны барларга мәҗбүр итте. Бармалар, күпмалар һәм ни дәрәҗәдә нәтиҗәле эшлиләр. Бүген шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз. Тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Хәерле кич. Хәерле кич, Кадрия ханым, сездән башлыйк. Ана теле ниндирәк проект иде ул, кайчан барлыкка килде һәм күпме эшләргә өлгерде? Хәерле кич, тагын бер тапкыр хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле кунаклар. Ана теле онлайн мәктәбе 2013 елдан үз эшчәнлеген башлап җибәргән иде. Һәм шушы еллар дәверендә ул татар теле белән кызыксынучыларга, татар телен өйрәнүчеләргә, төрле шәһәрләрдә, төрле илләрдә яшәүче кешеләргә шушы телне билгеле бер күләмдә, билгеле бер дәрәҗәдә өйрәнергә мөмкинлек бирде. Һәм инде иң мөһиме, бу кешеләрне Татарстан Республикасы белән, татар дөньясы белән таныштырды. Шушы еллар дәверендә төрле илләрдән, төрле яшьтәге кешеләр, төрле һөнәр ияләре татар телен өйрәнеп һәм безгә рәхмәт хатлары юлладылар. Шуннан да 10 ел дәверендә бик күп кешеләр татар телен өйрәнеп чыкты дип әйтә алабыз. Кызганычка каршы, сез әйткәнчә, бүгенге көндә шундый хәбәр тарату мәҗбүр булдык, чөнки Мәгариф министрлыгы һәм English West компаниясе арасындагы килешүнең вакыты тамамлана һәм ана теле онлайн мәктәбендә татар телен өйрәнүчеләргә шундый эчтәлектәге хат җибәрелде. Шуннан да сез менә өйрәндегез, укыдыгыз, алган белемнәрегезгә сертификатларыгызны алыгыз дигән. Шуны да әйтеп үтәсем килә, бу әле бу мәктәп эшен туктата дигән сүз түгел. Бу мәктәп безнең килешүгә вакыты чикләнгән, ләкин алга таба әлеге мәктәпнең эчтәлеген, контентын дип әйтәбез инде, башка платформаларга да куеп, башка платформаларга да урнаштырып, онлайн мәктәп үз эшчәнлеген дәвам итәр дип өметләнә безгә хат язучылар. Шуннан да алар Мәгариф министрлыгына да хатлар юллыйлар, безгә дә хатлар язалар, укытучыларга да хатлар язалар. Без шундый өметтә яшибез. Без дә шундый өметтә яшәсәк тә, менә хәзер нишләргә соң? Менә хәзер ана теле проекты кебек шундый бик кирәкле проектка алмашка берәр нәрсә бармы соң безнең Раи? Әлеге вакытта ана теле булу сәбәпле башка андый проектлар мөгаен конкуренцияга чыкмаганнардыр, чөнки бу дәүләт дәрәҗәсендә алып барыла торган проект иде. Әгәр дә без инде коммерция дип карасак, иң беренче рәттә коммерцияны карый, никадәр безнең кеше укыячак, никадәр түләячәк, никадәр шушы татар телен өйрәнүгә алар акча сарыф итәргә әзер. Безнең ана теленә кадәр татар теле дигән социаль челтәре бар, аның платформасында профессиональ ана теле кебек үк дияргә була. Менә Кадрия Санатовна да, Шакатовна, Эльвира Дмухат һәм башка бик күп галимнәр эшләделәр. Без әлеге платформаны инде бер кат ясап чыккан идек. Анда хәтта, мәсәлән, 300-дән артык кеше укыды. Үз вакытында, елдан артык вакытта шуны истә калды. Ярославльдән Людмила исемле кыз, монда татар егетенә кияүгә чыгасы килеп, татар телен 3 айда өйрәнеп, мин аннары бер ярты елдан килеп, рәхмәт әйтеп, татарча сөйләшеп утырды рус кызы белән. Ягъни бу платформа андай берләрне ясарга безнең тәҗрибәбез бар, команда бар, филологлар бар, аны инде укыту тәҗрибәсе бар, программистлар юк түгел, программистлар да бар. Мин үзем ВМКда мәсәлән программистларны әзерлим, укытам, компанияда бар, монысы инде реклама ясый килми. Әмма ләкин моннан тышта тагын бик күп мондай күпмедер дәрәҗә одиночкалар, күпмедер дәрәҗәдә шундый берничә төркемнәр бар, аларны җыеп, туплап, команданы формировать итеп, формалаштырып, түгел безнең инде ана теле базасында ничек эшләнгән, шундагы тәҗрибәне алып, без яңа башына үзебезнекен ясап чыга алабыз. Хәзер вакытта төп түгел конкуренция алдыкта, монда күчердә эшләп китә дигән платформа әлеге вакытта юк дип беләм. Мәсәлән, үзешчән бар шундый Скайтат дигән курслар алар шулай онлайн рәвештә бирәләр. Алар һәр вакыт Римгамар, алар һәр вакыт сылтама бирәләр иде ана теленә.
һәрвакыт сылтама бирәләр ана теленә. Чөнки алар бер-берсен өсти торган проектлар иде. Һәм әйтергә кирәк, ана теленнән башка, әлбәттә, башка теге ТНВда да безнең чыкты, или эфир каналында чыкты Петров белән дәресләр. Алар да истәмә материал буларак бик яхшы бара. Син карадың менә бу курсларны ана телендә өйрәнде һәм синең телен камилләштер. Әмма ана теле әлбәттә ул базис булып тора иде. Һәм Татарстандагы татарларга бәлки ул бик үк актуаль түгелдер, чөнки без туган телебездә сөйләшәбез, безнең мөхитебез бар. Ә менә мөхите булмаган татарларга бу бик тә көчле инструмент иде. Башка төбәкләрдә яшәүче, чит илләрдә яшәүче кешеләр өчен бик кирәкле проект. Һәм әйтергә кирәк, 13нчы елда булдырылды. 13нчы елга хәтле берничә шундый проект менә Раил әйтте, без форумда 10нчы елда оештыра башлаган, 19нчы гимназия белән оештыра башлаган. Төрле проектлар, алар теге кичкенә шундый шишмә башы кебек агыла башлады да, һәм менә шундый зур проектка әверелде. Һәм әйтергә кирәк, дөньядагы башка шундый татар теле кебек телләр белән чагыштырсам, миноритар телләр. Ягъни, ашчылык, кичкенә телләр дип әйтимме. Менә татар теле, ана теле проекты, ул менә башка миноритар телләр белән чагыштырганда башка андый проект җир йөзендә юк. Бу проект белән чынлап та горурланып, бу безнең горурлык булган. Башка телләр белән чагыштырсаң, анда Яңа Зеландияны карасаң, анда Австралиядә карасаң, анда кичә телләр менә шундый. Европадагы кичә телләрне карасаң, андый менә мәктәп безнең иң көчлесе булган. Җәмәгать, гафу итегез, ләкин горурлык булса да, без инде ана теле проекты онлайн мәктәбе турында үткән заманда сөйләшәбез, хәзерге мизгелдә дип әйтик. Раил әйтә, безнең белгечләр җитәрлек, тәҗрибә бар, аңа охшаш проектлар бар, платформалар бар дип. Кадрия ханым әйтә, безнең белгечләр, филологлар шулай ук бар. Һәм өмет барандагы контентны әле югалттык дигән сүз түгел. Без аны күчерә алабыз бүтән җиргә дип. Алай булгач, мәсьәлә нәрсәдә? Кая килеп төртелдек без? Төп проблема нәрсә хәзер? Акча, аңлавымча. Платформа эзләү. Платформаны аны шул дәрәҗәдә җиткезеп ясап чыгу, беренчән ул алдыңда әзерләдең, күчердең дигән сүз түгел. Аны ана теленең еллар буе ясалган, яхшырган, камилләшкән үз платформасы бар. Шуны ясап чыгу кирәк. Мен кайдадыр укыган идем. Белгәнемчә, менә сездә 2нчы гимназия кысаларында андый платформа бар, татар телен өйрәтүче платформа. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле коллегалар, ватандашлар, безнең татар телендә онлайн мәктәп, аның төп максаты татар теле дәресләрен генә булдыру түгел, фәннәрне ана телендә бирү. Безнең татар теле фәне буенча дәресләр бар. Беренчел максат, әлбәттә, мәктәп программасында булган укыту дәресләре буенча видео дәресләр платформасын булдыру иде. Кем өчен юнәлтелгән беренче чиратта? Балалар өчен, татар мәктәпләре өчен, укытучылар өчен. Әмма Татарстанда яшәүче балалар өчен түгел дип беләбез инде. Беренче чиратта Татарстанда яшәүче балалар өчен. Безнең республикада татар мәктәпләре хайран, авылларда җитәрлек, район үзәкләрендә, шәһәребездә дип әйтик. Һәм үземдә заманында авыл мәктәбендә директор булып шәп килдем. Һәм кадрлар мәсьәләсе бик кискен тора бүгенге көндә. Безнең платформаның максаты, беләсез, ул 2нче татар гимназия базасында булдырылган. Тәҗрибәле алдынгы укытучылар, алар инде моны күп тапкырлар дәлилләде. Бу исемне дип әйтик. Һәм талантлы белгечләребез бар, яшь белгечләр. Ары белән берлектә, әлбәттә, менә оста галимнәребезнең ярдәме белән дә һәм инде республика җитәкчелеге ярдәмендә biz bu platformu buldırdık. Укытучылар өчен нәрсәсе белән файдалы. Биредә урнаштырылган һәрбер дәрес, авторлык дәресе, менә бүгенге көндә 500-гә якын видео дәрес төшерелгән безнең. Алар башлангыч мәктәп өчен, урта звено өчен дип әйтик, һәм хәтта профиль математикадан бердәм дәүләт имтиханы әзерлек видео дәресләре барса татар телендә. Хәтта инглиз телен татар теле аша өйрәнү дәресләре бар. Монсы инде балалар бакчасы өчен. Мәктәпкәчә белем һәм тәрбия һәм белем бирү оешмалары өчен. Татар теленә килгәндә, мин
биредәге барлык кешеләр белән килешәм, ана теле проекты монда күпкә алда инде. Ул дөрестән дә безнең шундый кыйбла дип әйтик, татар телен үзләштерү өчен бигрәк тә республикадан читтә яшәүче татарлар өчен. Аның төп аермасы нәрсәдә? Төп өстенлеге дип әйтикме инде? Алгарак киткән платформамы ул, уңайлыракмы ул? Контент төрлерәк. Бик уңайлы эшләнелгән. Мәсәлән, үзем уңайлы эшләнелгән, чөнки бу халыкара дәрәҗәдә эшләнгән платформа, English Fest компаниясе бит инде бу платформаны эшләп, инглиз телен өйрәнү өчен күп тәҗрибә туплап, үзгәртеп, камилләштереп, инде татар теленнән контентны урнаштырганда, инде бу 30 елдан артык эшләгән компания шушы платформага татар теле контентын утыртты. Һәм менә егетләр әйткәнчә, онлайн курслар алар күп, алар төрле, алар билгеле бер дәрәҗәдә телләрне өйрәнергә мөмкинлек бирәләр, ләкин ана теле проектының төп казанышы дип әйтик, анда төрле биремнәрдән тыш, лабораторияләрдән тыш, шундый уңышлы платформа, анда җанлы аралашу дәресләре үткәргә мөмкин. Менә безнең филология институты укытучылары көн саен кичләрен төрле илләрдә татар телен өйрәнүче кешеләр белән турыдан-туры реаль вакытта татар теле дәресләрен үткәрәләр иде. Менә мондый мөмкинлек башка платформаларда юк. Шулай бит сез килешәсез дип уйлыйм. Менә бу платформаның шундый мөмкинлеге дә бар. Беренчедән, әлбәттә, бик бай материал тупланган. Нинди генә тәнкыйть сүзләре әйтсәләр дә, менә тәнкыйть сүзләре турында без әле рекламадан соң сөйләшербез. Адрия ханым, гафу итәрсез, менә без бәлки бу теманы алмаганда булыр идек, әмма социаль шелтәрләрдә безгә бик күп кеше яза башлады. Ана теле буенча тапшыру ясамыйсызмы? Һәм ул кешеләр Татарстанда яшәүчеләр түгел, чит илләрдә, чит төбәкләрдә яшәүчеләр. Һәм рекламадан соң безгә Алманиядә, Төркиядә яшәүче милләттәшләребез дә килеп кушылыр. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Хәзер кыска вакытлы реклама. Хәерле кич, Таян нуктасы студиясында туры эфирда ана теле онлайн мәктәбе ябылу турында сөйләшәбез, аның сәбәпләрен барладык. Ана теле платформасының ни дәрәҗәдә алдыңга безгә кирәкле, файдалы һәм уникаль булуын инде әйтеп өлгөрдек. Хәзер гомумән татар телен өйрәнүгә, аның ысулларына, курсларына онлайн киңлекләрдә урын бар микән һәм аның киләчәге ничегрәк күзаллана дигән сорауга җавап эзләп карарбыз. Һәм безнең белән элемтәдә чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез дә бар бүген. Төркиядә яшәүче Римма, менә без телгә алган идек, Скайтат проекты авторы ул, һәм Алманиядә яшәүче милләттәшебез Булат Шәймиев, аның шулай ук социаль шелтәрләрдә татар теле белән бәйле бик күп проектлары бар. Римма, синнән башлыйк әле, менә Скайтат ни дәрәҗәдә ана теленә альтернатива була ала? Һәм нәрсә ул гомумән Скайтат? Скайтат онлайн сөйләм клубы, ягъни кешеләр татар теленнән практика булдырыр өчен Zoom-га киләләр, яки төркемләп сөйләшәләр, яки модератор белән күзгә-күз карашып сөйләшеп утыралар. Бу бары тик сөйләм практикасы өчен генә башланган проект иде, ягъни бездә стандарт без өйрәнгән дәресләр юк, без грамматикалар өйрәтмидек. Әмма хәзер безнең индивидуаль дәресләрдә күбрәк менә шулай стандарт дәресләрне сорыйлар, кагыйдәләрне аңлатуны, грамматиканы, башка якларны, теорияны. Шуңа күрә безнең хәзер менә шундый катнаш дәресләр бара. Менә ана теле ябылуына сезнең карашыгыз, менә белгәннән соң ниндирәк хисләр, уйлар булды? Бу безнең өчен бик күңелсез хәбәр. Без ана телен берничек тә конкурент буларак кабул итмибез. Ул безнең өчен бик көчле, бик шәп база иде. Ягъни без үзенә сөйләшер өчен, сөйләм клубында бу диалогларда катнашырга үзендә кыюлык тоймаган кешеләрне менә бу базаны туплар өчен, теорияны өйрәнер өчен, чын күңелдән ышанып җибәрә идек ана теленә. Ана телен кулланыгыз, әйдә онлайн проектын кулланыгыз, бу безнең өчен шундый көчле ярдәмчеләр иде. Ягъни без шикләнмичә үзебезнең укучыларына шушы проектны кулланырга җибәрә идек, юкса безнең бернинди хезмәттәшлектә, бернинди үзара элемтәдә бу проект белән юк. Шуңа күрә без хәзер әлегә бу яңалыкны ничектер эшкәртеп бетерә алмыйбыз. Чөнки бу безнең өчен тагын яңа ресурслар эзләргә кирәк дигәнне аңлата. Әгәр
ниндидер башка платформада шушы ана теленә ясый алалар икән, алмашка теоретик базаны, ягъни укытучылар белән дәресләрне түгел, менә бу дәрәҗәдән дәрәҗәгә, баскычтан баскычка күчә торган дәресләрне ясый алалар икән, без алар белән нәкъ менә практика өлешеннән хезмәттәш буларак, уртак проект буларак коллаборация ясарга тәкъдим итә алабыз. Бу безнең өчен бик идеаль вариант булыр иде. Яхшы идеяме? Без монда Скайтатның эштәлеген шамалап, инде Римманың сүзләреннән, ана теле платформасының бары тик бер өлеше генә дип әйтә алабыз. Менә ул турыдан-туры аралашу һәм сөйләм практикасын булдыру дигән өлешне генә Скайтат бүгенге көндә каплый ала булып чыга. Һәм бүгенге көндә Скайтат проекты үзе дә бер терәгеннән, бер таяну ноктасыннан мәхрүм калды дигән сүз. Булат, сезнең белән дә элемтәдә татарча камил белә торган егет буларак, татарча әйбәт сөйләшә торган егет буларак, ана теле проекты белән ни дәрәҗәдә кызыксына идең, ни дәрәҗәдә файдалана идең, берәр төрле йогынтысын күрдеңме син аның татар яшьләренә гомумән? Мин үзем шәхсән кулланмасам да, бик күп танышларым аны куллана һәм мөһим дип таба. Һәм аның чыннан да шундый яхшы проект булуына тагын бер дәлил, ул мәсәлән реакция, безнең каналыбыз бар Телеграмда. Күп кенә кешеләр реакция куйды, менә безнең постка име, без инде башлап аянычлы хәбәр турында сөйләдек. Безнең анда 1200-дән артык язылучыбыз бар. Менә шул пост астында 55 комментарий бар. Мин инде аралашып торам әйткәнемчә чит татарлары белән. Күбрәк алар өчен бу шундый мөһим проект дип әйтер идем. Менә 1200 подписчик дип әйтәләр буга инде. Аларга сез нәрсә тәкъдим итәсез? Менә булдырдыгыз ди канал. Аларга нәрсә тәкъдим итәсез? Безнең бу канал Марсель Ганиев белән бергә алып барган канал инде. Уларны төрле татар материалларын бүлешер өчен башлап җибәргән иде аннары. Мин дә кушылдым һәм без шулай итеп төрле проектларга сылтамалар бүлешәбез анда күбесенчә. Шул исәптән ана теле. Без һәрвакытта нидә булса исемлек төзегәндә татар телен өйрәнү өчен материаллар исемлеге. Һәрвакытта ул беренче урында тора. Һәм башка видеоларда да күргәнем бар. Улар һәрвакыт ана телен тәкъдим итәләр иде, беренче урынга куялар иде. Чөнки ул инде әйтеп ителгәнчә үзенә күп төрле татар телен өйрәтү ысулларын берләштергән. Шулай бит. Мин үземнең проектымда мин видеолар төшерәм. Изи татар дигән видеолар сериясе бар. Мин анда бары тик телем телендә кулланылган төрле фразеологизмнарны өйрәтәм мәсәлән. Мин алай булсынча нидер булы белем бирә алмыйм. Ана теле ул бик мөһим проект. Әйтергә кирәк. Менә бүгенге рәхмәт, бүгенге тапшыру кысаларында гына да ана телен мактадык та мактадык. Тәнкыйть итүчеләр дә бар дип әйтик. Нәрсәсе өчен тәнкыйть иттеләр салайса, Кадрия ханым? Менә төрле карашлар бар дип әйтик, әйме? Төрле карашлар. Бигрәк тә инде эшли башлаганда мәктәптә кемгәдер авыр тоелгандыр, кемгәдер язу биремнәре, мәсәлән, ни өчен кирәк дигән сорау. Менә безнең кунакларыбыз әйткәнчә, онлайн мәктәпләргә керүчеләр күбрәк бит алар жанлы аралашу, аларга аралашу җитми. Алар ниндидер материалны бит каяндыр китаптан да өйрәнә алалар. Әмма аралашу өчен шушындый каналлар булу, шушындый мөмкинлекләр булу ул бик мөһим. Шуңа күрә бәлки ана телендә дә менә шундый материалларның катлаулыгы, ләкин ул бит дәрәҗәдән дәрәҗәгә бара. Элементар дәрәҗәдә бик җиңел материал, алга таба катлаулана бара. Ләкин мин менә фурсаттан файдаланып, менә шу Марсель Ганиев әйтеп киткән безнең Булат шулай бит һәм башка шундый бик күп безнең укучыларыбыз, алар шушы мәктәпкә күп рәхмәтләрен белдерделәр, Татарстанга рәхмәтләрен белдерделәр, чит төбәкләрдә яшәп. Шуңа күрә тәнкыйть сүзләре була инде, ул табигый күренеш. Ләкин нигездә бу иң продуктив, иң популяр, иң шундый файдалы мәктәп иде дип. Айрат, килешмәдегез. Бу укытучыларга кагыла торган нәрсә түгел, һәм гомумән методика суларга кагылышлы мәсьәлә түгел. Бу сан артыннан куу, әлбәттә, административ системада әлбәттә ул күрсәткечләр ул бик мөһим нәрсә, һәм ел сайын мәктәпләрне җәлеп итү, ягъни укытучыларны ел сайын укучыларның санын арттыру проблемасы, бурычы бар иде. Ул дәүләт проекты булгач, дәүләт проекты булгач, кай вакыт административ рәвештә дә җыела иде укучылар. Әмма методика сулларга карата тәнкыйть әллә ни, бәлки менә сез бераз әйтеп куйдыгыз, әмма әллә ни зур тәнкыйть булмады. Менә санар артыннан куарга кирәкми.
Бу бер икенче яктан пиар җитмәйди. Чынлап дигәндә, менә хәзер кемдер тамашачылар моны тапшыруны тыңлап, бәлки беренче тапкыр ишетәдер ана теле проекты турында. Һәм менә ябылгач ишеттем. Әйе. Һәм чынлап та җитеп бетмәйди. Бәлки ул татмедиа ресурслары да түгел. Ул социаль челтәрләрдәге ресурслар кирәк иде. Яшьләр, бигрәк тә яшьләр аудиториясына җиткерү мәсьәләсе, проблемасы һәр вакыт бар иде. Һәм хәзер яңа платформа булдырылганда да biz şunlarga bizim zor ümit piyarga da zor ihtibar yasarga kira. Hamne Bulat mine Rima alar bik yaxşı piyarçıklar. Başka kişiler bizde ayda online proyekte meselen var. Alar üzerinin proyektlarını күп аудиторияга җиткерә алдылар. Академия проекты да бар, аның турында да онытмыйк. Алима безгә видеоязма җибәрде, әйдәгез әле кусалыйк. Хәерле кич, Казан. Мин сезне Аризонадан сәламлыйм. Хәзерге вакытта Аризона университетында җәйге татар теле курсларын укытам. Һәм монда булганда инде ана теле платформасы турында хәбәр алдым. Бик кызганыч һәм аяныч хәл, чөнки яхшы проект иде, эшли торган проект иде. Бик күп кешене беләм, кем ана телендә укып, татар телен өйрәнде һәм соңрак минем академияга онлайн платформага сөйләшү клубларына килә иде. Ягъни татар телен үзлектән өйрәнеп, грамматиканы өйрәнеп, алар аннары ниндидер әңгәмәчедә ихтыяҗына күргән кешеләр иде. Бик яхшы материал тупланган, видео, аудио материалларны, хәтта олыларны өйрәткәндә без куллана идек. Аерым бик зур рәхмәт әйтәсе бу эшне башкарып чыккан кешеләргә. Үзебез Алима академияда без эшлибез Zoom һәм Google Classroom платформаларында, чөнки безнең бөтен дәресләр онлайн рәвештә укытучы белән укучылар очрашып уза. Язма рәвешендә безнең дәресләр юк, видео, аудио язмалар буенча. Татар теле дәресләренә ихтыяҗ артты, аеруча узган яз көне. Һәм ул нәкъ менә олы кешеләрнең ихтыяҗы иде. Балаларныкы менә бер генә яшүсмер безнең булды. Ләкин менә вакыты белән узуга тел өйрәнү процессы ул бик авыр процесс, ул бик күп көч сарыф итә. Һәм кайбер кешеләр үзләренең төп ихтыяҗын ачыклый алмадылар. Миңа калса ул тел өйрәнү ихтыяҗы түгел иде, ә ниндидер милли үзаң аңларга, милли үзаңны белергә менә шундый ихтыяҗ белән киләләр иде. Ярар, җәмәгать ана теле проектын узаттык. Аңа охшаш вак башка платформалар бар икәнен күрдек. Раил, 40 секунд вакыт бар. Нәрсә эшләп була һәм татар теленең интернетта киләчәге бармы? Интернетта киләчәге бар. Менә ана теле оештырган чагында Мәгариф министрлыгында бөтен кешеләрне җыйдылар, безне техникларына, программистларына, филологларына һәм English First шундый тәкъдим булды. Һәр вакытта 2 юнәлеш бар. Аның берсе шулай ук каяндыр читтән берәрсе килеп лоббировать итеп яисә ничектер аны тәкъдим итеп шул платформада нәрсә ясап чыгарга, ул чынлап та яхшы платформада булырга мөмкин, төрлесе булырга мөмкин. Һәм икенче ул минемчә ул дөресрәк, яхшырак вариант. Безнең үзебезнең көчләребез бар, ресурсларыбыз бар, IT паркта серверлар һәм башкасы бар. Без үзебезнең платформада үзебезнекен ясап чыгалабыз. Мөгаен таянып тасы шушы булырга тиеш. Бик зур рәхмәт. Шуннан да татар телендә сөйләшергә теләүчеләр алар бик күп. Шуңа күрә инде татар телен өйрәтүче платформалар кимү ягында түгел, ә арту ягында булсын иде. Таяныр нокта һәрвакыт бар, шуны онытмагыз.